Мәхсүм Хужин. Ул урамнан дүрт уза. Казаннан китүче автобуслар бу көннәрдә шыплап тутырылган кебек. Кешеләр кысылып кайтырга да риза, тик туктатмасыннар да, төшереп кенә калдырмасыннар. Берничә сәгать сыңар аякта торуга да түзәрсең. Автобуска эләгүеңә сөен, югыйсә җәяүләп тәпиләмәссең бит. Әскәр автовокзалга иртән сәгать 6 тулганчы ук килде. Әмма аларның районына 2 рейс китте инде, ә ул утыра алмады. Төшкә чаклы өстәмә машина җибәрәчәкләр иде. Шуны көтеп карарга булды. Бәлки, шунысына эләгер. Анысыннан да калсам, җәяүләп кайтам. Барыбер кайтам, дип сөйләнде ул үз алдына. Чөнки 20 елдан соң кайтырга сүз бирелгән. Кемгә? Үземә. Һәм менә авылдан киткәнгә 20 ел. Бәхеткә каршы шул автобуска хәтта билет юнәтте ул. Урыны җайлы түгел, артка карап утыра. Әмма монысы инде вак хәсрәт. Вакытында кайтуы кадерле. Сабан туена җитешә димәк. Шәһәрдән чыкканнан бирле тәрәзәдән күзен алмый ул. Тигез кырлар, еракта урманлы үр, туган яклар. Күзәтүе кыен, башны боргалап утырырга кирәк. Яшел уйсулыкны, чиста каеннарны күреп рәхәтләнергә өлгермисең, автобус аларны җәһәт үтеп китә. Безнең төбәкләргә дә юллар йөгерек икән. Автобусның түбә капкачлары, тәрәзәләре ачык, шулай да тынчу, тирләтә. Әскәр эшләпәсен салып аяклары арасындагы чемодан өстенә куйды. Аннары кире алып киде. Кояш күзне чагылдыра икән. Чигә чәчләре астыннан шуып төшкән тир бөртекләрен сөртте. Күлмәк изүен селкеп, тәнен җилләтте. Каршы як тәрәзәләрдән кырларны карамакчы булды, ләкин берни күренми иде. Аралык тулы кеше тагын үз тәрәзәсенә йылышты. Шулай да автобуста күңелле. Юлдашлар гел яшьләр, шаяртып сөйләшәләр, дәррәү көләләр. Монда иң карты шәт әскәрдер. Нигә иң карты? Гомер чаңы 50-не дә сукмаган кеше ничек карт булсын? Дөресе, арада өлкәне. Менә аның каршында утыручы 2 студент әскәргә кызлары булырлыклар. Алар күмәк шаяруга катнашмыйлар, үз уйлары белән мәшгуль. Эх, шушы педагогиканы тапшырсам, диде тәрәзә янындагысы, сирәк сипкеллесе. Беләсеңме нишләр идем? Нишләр идең? Белмим, Гөлфиза, котылыр идем. Әй, ничек котыласың инде? Гомер буе шул педагогикадан имтихан тотасыла миңа. Сопроматны әйтсин, дип үз фәнен өстен чыгарырга тырышты аралык ягында озын тылымын туктаусыз бетереп утыручысы Гөлфиза исемлесе. Җилекне суыра инде. Әллә сабан туена кайтып ялгыш иттекме соң, Шәмсия? Елына бер килгән сабан туена ничек кайтмыйсың ди? Әти-әниләр көтә. Шәмсия әскәргә күтәрелеп карады. Шулай шул. Мәйданга соңлап төшәрбез. Ахырын күргәч җитер. Син дә ашыкма. Аз булса да әзерләнербез. Үзе дә уйламастан кызлар сөйләшүенә колак салып барган әскәр, алар тукталып калгач, кинәт кенә карашын тәрәзәдән алды. Һәм шуның белән сыр тыңлавын тегеләргә сиздерде. Әмма уңайсызлануын бетерергә аңа Шәмсия ярдәм итте. Абый, сез агрономдыр, әйеме? Минем җизни дә автобуска утырса, басуны укып бара. Сез дә шулай. Әскәр җавап кайтарырга өлгермәде. Гөлфиза исемлесе тылымны җилкәсенә ташлап ялгап китте. Минем әти дә шулай. Иген басуын күрсә, сүзе гел бер. Арыш чәбәләнгән, арпа йыгылган, борчак җиргә яткан, ничек урырбыз, җыярбыз инде, дип ах ара. Юк, мин агроном түгел, кызлар. Мин гади кеше. Гади эшче. Әскәр белән сүзне Шәмсия башлап җибәрсә дә, кыз бүтәнен дәшмәде. Әскәргә ара-тирә текәлеп карый да, аннары башын иеп, күзләрен кыса төшеп уйлана. Кем икән бу абый? Гөлфиза сөйләшергә әвәс икән.
Әскәргә сорауларны яудырып кына торды. Таныш түгел абыйның кем икәнлеген үзеннән сорады. Сез кая кайтасыз соң? Әллә безнең сабан туена көрәшергә барасызмы? Безнең авылга көрәшкә Казаннан ел сайын кемдә булса килә. Мин көрәшне караучы гына, барыр төшем автобус туктаганчы. Аннары ерак калмый, Гөлфиза сеңел. Хабау, минем исемне дә аткансыз. Мин дә соңга хәтле кайтам. Шәмсия күрше авылда төшә. Сез безнең авылныкы мәллә? Авылыгыз нинди соң? Баштау? Юк, мин ул авылныкы түгел. Мин читтән. Кунакка кайтуым, диде әскәр. Һәм бераздан сезнең авылга түгел, дип өстәде. Һәм алдап әйтте. Мәхсүм Хуҗин. Ул урамнан 4 уза. Айрылышканда кыз белән егетнең вәгъдәсе бер инде. Мәңге көтәргә сүз куешалар. Тәкыя да әскәрне армиягә китәсе көн алдыннан кичтән әле ышандырган иде. Бер үк сорау ничә кабатланса да, җавабы да бер генә булды. Көтәрсеңме? Көтәрмен. Һәм көтте. Башта. Аннары хатлары сирәгәйде. Армия срогын тутырыр алдыннан гына әскәргә соңгы хаты килде. Хатны гадәтенчә кичкә чаклы ачмады. Шатлыкны шулай зурайтырга күнеккән иде ул. Ә хатта сыңар җөмлә генә булган икән. Мин кияүгә чыгам. Шуннан соң авылга әйләнеп тә карамаска уйлаган иде әскәр. Ни калган анда? Әти-әнисе юк, вафатлар. Туганнар, алар белән хат аша хәбәрләшергә дә була. Шулай да кайтты. Үзе күреп ышанды. Тимерче булды. Абыйларында торды. Баштауның озын урамы буйлап көненә 4 узды. Иртән эшкә барды, төшкә ашка кайтты, тагын эшкә китте. Гел бер сукмак урамның тәкыяларга каршы ягыннан йөрде. Ә эштән соң тәрәзәләрдә утлар сүнгәч, таң алдыннан гына урамнан 4нче тапкырын узар иде. Җырлап. Ә җырлы таңнар күп булды. Кешеләр моңа ияләнделәр. Тәрәзәләргә иелделәр. Аның урамнан 4нче узуын һәркем үзенчә көтте. Кемнәрдер моңсуланды, кайсыдыр аны кызганды. Берәүләрнең йокы бүлүенә хәтта ачуы чыкты, кайберәүләр әскәрнең тугры мәхәббәтенә кызыкты. Биргән дә соң Ходай әскәргә моңны. Моңланырсың, сөйгәнең вәгъдәсен җуйгач. Берсе алмаган, икенчесе бармагандагы вәгъдәле. Ялгышмады бит тәкыя, ире әйбәт. Әйбәттә, яратышулары мәңгегә береккән микән? Китә икән әскәр. Борчымасын тәкыяларны. Тимерче алачыгы яныннан узганда гаҗәпкә калдым. Шүкеш тавышы да моң булып чыга мискеннең. Хушлаша авыл белән. Тәкыясы белән. Кеше җитеп китсә кайтмас инде. Кайтыр. Чакыргач, күрешмичә китү уңайсыз иде. Әскәр Шәмсияләргә кереп рәхмәтен әйтте. Куна калмады, җәйге төн белән юлга чыкты. Шул ук урам, озын, киң, чирамсыз икән хәзер. Машиналар күп йөридер. Каралты куралар үзгәргән. Элекке йортлар азайган. Менә тәкыялар йорты. Яңаны җиткергәннәр. Ишек алдының түренә салганнар икән. 6 почмаклы. Таң нәкъ элеккечә. Берни дә үзгәрмәгән. Һәм бөтенесе дә яңа. Айгына шул элекке. Борынгы юлдаш. Әллә җырларгамы? Килешмәс. Ә шулай да кайтуымны авылга белдерергә тиеш бит мин. Ай катында якты йылдыз. Җыр
Тәқияларны узгач башланып, авыл башындагы сусыз елгага җиткәндә тынды. Калдым ялгызым гына. Мәхсүм Хуҗин. Ул урамнан дүрт уза. Сабан туеның гөрләгән чагы. Юк, онытмаганнар икән әскәрне. Күрешәләр, сыйга чакыралар, сорашалар, җавап биреп өлгереп тә булмый. Тәкыя ире белән үзе аның янына килде. Чолга балган кешеләр сүз куешкандай бер юлы таралдылар. Алар өчәү генә калды. Тәкыяның ире дә озак тормады. Сөйләшәсе сүзләрегез бардыр, дип китеп барды. Әмма сүзләр тиз генә табылмады. Нигә сөйләмисең? Әскәр. Нәрсә сөйлим? Һаман да шул инде мин. Үзгәрешсез. Өйләндеңме? Юк. Мин сине бик яшь уйлыйм. Ирем дә сизенә. Синнән ничек кенә гафу итенсәм дә, нигә гафу итенергә? Әйбәт яшисез икән димәк, бәхетле, ялгышмагансың димәк. Зарланмыйм, барысы да көйле, кызыбыз үсеп җитте. Бергә кайттык. Әмма бәхет өчен өеңдә җиһазның тулы тору, тавыш-гауга купмау гына җитми икән. Матурлык кача бездән. Бәлки, мин гаепледер монысына. Чын мәхәббәт булмаган икән ул минем аны яратуым. Гаиләбез сүнәр-сүнмәс учак кебек. Андый учакны өреп кенә дөрләтеп булмый. Әллә аерылышык микән дип тә уйлыйм. Әңгәмә кинәт өзелеп торды. Тәкыя, иреңә рәхмәт. Синең белән сөйләшергә миңа ирек куйды. Беләсеңме? Безнең кайчаннан бирле икәүдән икәү генә очрашкан юк иде. Син армияга киткәннән бирле. Төгәл 24 ел. Һәм менә мин сине күрер өчен кайттым. Монда очратмасам, өйегезгә барачак идем. Гомер буе сине генә яратканга күрә моңа хакым бардыр минем. Нигә күзгә туры карамыйсың, әскәр? Куркам. Нидән? Мин белгән, элекке карашың үзгәргәндер дип куркам. Армиядан кайткач син минем белән күрешеп исәнләшмәдең дә бит. Синең турыда начар сөйләүләрен теләмәдем. Син бит ир хатыны идең инде. Аерылышу мәсьәләсендә әскәр сүзеннән тукталып йомшак кына көлемсерәп алгач дәвам итте. Малай чакта ук бер мәзәк ишеткән идем мин. Тупасырык, шулай да сөйлим. Имеш, дөньядагы барлык җан ияләре җыелышканнар да кемнең иң ямьсез икәнлеген ачыкламакчы булганнар. Хәтта киятләрдәге диюләр, аҗдахалар, өрәкләр килгән җыенга һәм шайтан арабызда иң котсызы син дигән нәтиҗә ясаганнар. Шайтан әлбәттә килешмәгән. Күрегез әнә күр, арада иң ямьсезе бака дип шәррән ярган. Бака мискин көзгедә ялтыраган күл өстенә озак кына карап торганда, башын югары чөеп, авызын зур ачып, яңгыратып әйтеп салган. Сез хаклы җәмәгать. Мин дә ямьсезләрнең алгырәтендә. Әмма миннән ямьсез җан иясе булуын белергә тиеш битсез. Ул иреннән аерылып кайткан хатын дигән. Мин синең гомерем буе яраткан кешемнең дөньяда иң ямьсез хатын булуын теләмим. Тәкыя. Минем кайтуымның сәбәбе сине иреңнән аеру түгел. Түгел. Синең элеккеге карашыңны тагын бер генә тапкыр күрәсем килгән иде. Әмма булмый. Карый алмыйм мин синең күзләреңә. Вәгъдәң бозылуы күзләреңдә чагылыр кебек. Әскәр мәйданга таба китте. Бер читтәрәк Шәмсия белән Гөлфиза басып торалар.
Гөлфиза дустының җилкәсенә башын салган. Шәмсия аны култыклаган. Алар әскәрнең Тәкыя белән сөйләшкәнен күрделәр. Гөлфизаның күзләре яшьләнгән. Шәмсия әскәргә кызганып карый. Әскәр моны сизде һәм эченнән генә "Юк, сеңел. Мине кызганырга кирәкми" дип куйды. Кызлар ягына борылып. Аларга баш какты. Кырлар диңгез кебек. Автобус әнә шул диңгез эчендә үзенә ярылган юлдан шуып йөзеп кенә бара. Шәһәргә ашыга ул. Булат Гатауллин укыды. Мәхсүм Хуҗин. Ул урамнан дүрт уза. Автобус ашыгып китеп барды. Баштауга җитәргә 3 чакрымнар калгач, аның өмете тагын өзелде. Гөлфиза үзе дә сизмәстән аны максатыннан туктатты. Тәкыяга тарттым, Гөлфиза. Тәкыя кара чәчләрен бер тылымга үрә иде. Әмма ул озын кирфекле, зәңгәр су күзле иде. Иде? Үзгәргәндер. Гомер бит. Кызы үсеп җиткән. Тагын балалары бармы икән? Әскәрне оныткандыр инде. Исән дип тә белмидер. Онытмаса да, әскәр тыкрык чатындагы таш өстендә утырып тора иде. Абый, сез әскәр исемлеме? Ул Шәмсия сүзләренә сискәнеп, урыныннан торды. Әйе. Мин сезнең кем икәнлегегезне автобуста ук сиздем. Әмма сез бит минем кем булуымны берничек тә белә алмыйсыз. Мөмкин түгел. Баштан ук сез бөтенләй серле тоелдыгыз. Аннары җырыгыздан сезнең кем булуыгызны аңладым. Гөлфиза сизмәде, югыйсә сезнең хакта ул миңа үзе сөйләгән иде. Аңарга әнисе сөйләгән. Гөлфиза мине белә, минем барлыкны белә димәк. Баштауга бүген барыбер кайтмыйсыздыр бит инде. Әйдәгез безгә. Сезгә? Әйе, нигә аптырадыгыз? Моның ни гаебе бар? Сезне әти дә белә икән. Мине каршылаганда ул сезне төсмерләгән. Синең белән бергә төшкән кеше Баштауның моңлы әскәре булды бугай ди. Мине барысы да онытканнардыр дип уйлаган идем. Сез нигә кайтмый йөрдегез соң? Кайда хәзер сез? Әскәр ташка кире утырды. Ул бу киң күңелле кызның чакыруына сөенә иде. Аңа хәтта рәхәт булды. Дөнья яхшы кешеләр белән тулы шул. Аның үзенең дә Шәмсиягә эш серләрен ачасы килде. Ничек очрый белдең син? Әйбәт кызый. Тик узган гомере турында Шәмсиягә сөйләмәде. Бу сагышлы елларны сүзсез генә искә төшерергә мөмкин иде. Йөрелде инде. Мин флотта хезмәт иттем. Диңгезне яраттым. Авылдан бөтенләйгә киткәч, сәүдә флотында эшли башладым. Диңгез океаннарга чыгып китәсең, туган илгә айлар буе, хәтта ел буе кайтмыйсың. Авылга якынрак җирдә булсам, кайтмый түзә алмам дип нәкъ шундый эшне сайладым. Туган авыл сагындыра. Бик кайтыр идем, әмма су өстеннән йөгереп булмый. Әйе, күп нәрсәләр күрдем. Дөнья гиздем бит. Онытырга тырыштым. Әмма онытып булмады. Шушы яшемә җитеп, мин күргән иң матур нәрсә ул Тәкыяның карашы. 20 ел инде ул караш күз алдымнан китми. Бәлки, бүген иртәгәме шул карашны тагын күрермен. Кайтуымның максаты да шул. Шәмсия һаман аның янында басып тора икән. Әскәр уйларына бирелеп моны оныткан да булган. Шуңа күрә кызның сүзләренә тагын сискәнеп китте. Авырдыр сезгә. Тәкыя апа үзе дә сагынадыр бәлки. Әмма сиздергәне юк. Үкенгәнен дә әйтми. Үкенмидер дә бәлки.
Әйбәт яшиләр алар. Миңа шәт кире китү хәерлерәктер. Үзегез беләсез инде, шулай да авылыгызны күрмичә ярармысың? Уйлау кирәк. Ә бит барысы да уйланган кебек иде. Сабан туена иртәгә бергә барырбыз. Безнең сабан туе елда баштауда була. Колхоз үзәге бит. Кайтабызмы? Белмим шул. Бәлки, соңрак мин сезгә үзем килермен дә әле. Ярар алайса, әнә генә безнең өй яңа рәшәткәле, түр тәрәзәләре ачык. Әскәр чемоданын күтәреп, болын ягына төшеп китте. Елгага җиткәч, ярдан су өстенә карап утырды. Юынып алды. Бормалы елга буйлап әйләнеп килде. Тагын элекке урынга утырды. Су агышын күзәтте. Мәхсүм Хуҗин. Ул урамнан дүрт уза. Шул вакыт автобус эчендәге әңгәмәне шофер тавышы бүлдерде. Озын биек тау менәбез. Барлык кызлар да җырласын. Кайсыдыр кычкырып сорап куйды. Нигә кызлар гына? Мин үзем егет кеше, шуңа. Автобусны яңгыратып көлделәр. Шәһәр чыгар алдыннан гына шоферның оныкларыма дип кибеттән күчтәнәчләр алуын беләләр иде. Аннары кызлар җырлаганда автобус тауны очып кына менә. Күр әле, шофер абыйның бушка концерт тыңлыйсы килгән икән. Билет бәясеннән чигерермен. Бушка алып кайт. Риза. Кызлар өчен билетны үзем сатып алырмын. Шофер шаяртмаган икән. Чыннан да җыр ярдәм итте бугай. Машина тауның яртысын диярлек икенче тизлек белән үрләде. Аннары гына көчәнде. Тау артта калгач, шофер агай алдагыларга ишетерлек кенә әйтеп: "Шәп безнең машиналар. Пассажирлар тиешледән 3 артык бит", диде. Аннары микрофонны кулына алды. "Рәхмәт, кызлар. Булдырдыгыз. Егетләр дә сынатмады. Хәзер антракт." Әмма инде җыр тукталмады. Ярышу китте. Берәүләр башлаган җырга икенчеләре кушылмыйлар. Бүтән көйгә кычкырыбрак җырлап җибәрәләр. Монда инде тыңлаучы бер әскәр генә иде. Хәтта шофер да кайсыдыр якны яклап авыз эченнән генә көйли. Гөлфиза әскәрнең тын утыруын килештермәде күрәсең. Уенын чынын бергә кушып: "Нигә җырламыйсыз, абый?" дип сорады. "Безнең якка кайтучылар җырларга тиеш. Югыйсә кунак итмәсләр үзегезне." Шулаймы? Ярар алайса. Әскәр җыр аз гына тукталып торган арада башлап җибәрде. Яшь гомер бер узгач, кайтмый ул яңадан. Ул кушылуларын көткән иде. Тик берәү дә булышмады. Ахырга кадәр үзенә йырып чыгарга калды. Салонда пышылдашып алдылар. "Сибә, картлаш." Нигә карт булсын ул? Яшьлеген сагына бит. Исеректер әле. Монысын юка борынлы егет әйтте. Әскәр аны ишетте һәм кешеләрне аралап барып, аның бугазыннан кысып алырга каны кызышты. Ләкин кузгалмады. Кешене аңламагач син үзең ямсыз инде никәш дип уйлады. Бәлки исеректер дә. Әмма шараптан түгел. Әҗир яратудан. Гел дә яратудан гына. Автобус шаба да шаба. Кырлар шуып кала. Кырларның иң матур чагы. Хәер, кырлар һәр чак матур. Кышын кары җемелди, җәй башында менә хәзерге яшеллеге, аннары өлгергән игеннәре белән гүзәл. Әскәр үзе Гөлфизага сүз кушты. Башта авылы матурмысың? Аннан матур авыл юкта. Урамнары озын, болыннары киң, таулары биек. Минем әтиемдә бу якныкы түгел. Яраткан да авылыбызны шунда яшәп калган. Агроном. Килегез безнең авылга. Сез дә бөтенләйгә калырсыз. Рәхмәт. Әскәр аны баядан бирле кемгәдер охшатып килә иде. Хәзер шиге калмады. Гөлфиза. Тәкыяның кызы дип уйлады ул. Җаен табып, алданрак төшәргә кирәк иде. Гөлфиза белән бергә кайтмассың бит инде авылга. Аннары нигә кайтырга?
Кем көтә аны? Кеме бар анда? Әйе, кеме бар? Бар бит. Тәкыя бар. Нигә кайтмаска? Беркем дә кумас. Тукталыр кунар кеше беткәнме? Тәкыяны күрәсе килә. Күпме гомер сагыш белән үтте. Нигә бу тормыш шулай кырылган икән? Кайтып киридең менә туп-туры тәкыяларга. Юк шул. Шулай да моның ни гаебе гөнаһы булырга тиеш. Әскәр тәкыяның мәхәббәтенә дәгъва итми бит инде. Тәкыя бәлки аны исенә дә алмыйдыр. Күптән оныткандыр. Тик күрәсе килә. Әскәрнең үзенә биргән сүзе бар. Беренче тапкыр 20 елдан соң кайтырга. Ә ул вәгъдәсендә тора белә. Сүз бирде, димәк үтәячәк. Кайтыр баштауга. Һәм менә инде кайта. Күрер тәкыяны. Ләкин Гөлфизадан аерым кайтып керергә кирәк авылга. Әскәрнең кинәт уйшанлануын сизде Шәмсия. Ул Сәер абыйга ара-тирә текәлеп карый. Әйтерсең лә сорамыйча да, йөрәк тулы газапка кагылмыйча, әскәрнең ашкынулы сиренә төшенергә тырыша. Автобус акрынлап бушый, Шәмсия дә төшәргә җыена башлады. Бу исә әскәргә җай гына булды. Без бөтенләй дә юлдашлар икәнбез, Шәмсия сеңел, диде ул. Миңа да хәзер төшәргә. Сез ахырга тиклем кайтам дигән идегез бит. Гөлфиза аңарга чемоданын чыгарырга булышты. Мин болай гына әйткән идем. Һәм тагын алдады.